Ремонт эштеринен һуң районда 4 балалар баксаһы үз ишектерин асты. Уларның икәүһе авыл ерендә, шулай ук Толпар, Миләш баксалары үзенең гадәти эш режимын башланы. Шулай ук кала мөхите проекты буенча Баймактың катлы йортлары алдындагы ихатала балалар өчен яңа майдансыктар урнаштырыла башлана. Өр-яңа уен корылмалары кала балаларына һәм уларның ата-әниләренә хуш килде. Тик яңа майдансыктың ватылмай озак елдар балалар мәнфәгатенә хезмәт итүен теләргә генә кала. Мне эта детская площадка очень нравится. На летних каникулах я гуляю с друзьями на улице и хожу на этой детской площадке. Мои любимые игры — это футбол, баскетбол. Мы играем с друзьями ляпки, кидаем мячики и просто гуляем. Мен улымды апсагам күн хайынна уйнарга сыга балам улым белән, онугым белән уйнарга сыга ушунда килеп, үзебездән генә вагыскана инде. Рәхмәт инде. Кем эшләгән шуларга детская площадка өчен. Менә балалар бөтә хәле уйнап бара. Исман йөрмәләр урамда дип апал.